Xayrli kech, hurmatli jamoat. Men Ali Silaganim o'ris tilidagi videoda shusha motor tusdagi ağaçlar haqında anda may ayındamı deb, әлі iyun ayındamı şəşək atıb turalar bizning alma ağaçlar. Şu alma ağaçlar bütün prospekt boyunca. Hazır şunu iska çörüp mine ak otlar yanıp tura. Aytırsın allar şəşək atıp yata alma ağaçları. Alma ağaçları, sayırı sandu ağaçları. Mine men urus arasında uçsam da cemaat әти әниден тұрған шул біздің ишік тәрбие 10 баланы тәрбиеләділер. Урыс ауылында десе бола, чөнки Оренбур өлкәсе Төстүбә, ягъни Солилецк районы, Покровка деген исеме дә хатта күрдегезме? Татаранда 15% булган микән, юк микән ни барысы. Татар мәктәбендә япканнар, бераз эшләтеп тик. Шуңа карамастан безнең ата-аналарыбыз безне тәрбиялидер, ничектер телне онытма, гореф-гадәтләрне онытма, татарлыгын онытма дип. Татарстанга килгәнем, монда аптырап торам, горурланалар икенче ягы белән. Мен татарча белмим дип мактанып торалар. Шунда аптырап калдым. Менә мин казак халкы өчен мәсәлән урыс телендә алып барам. Алар милләте турында, алар нинди менә кайсы вакытта теге күрәм дә яхшы якларын, аларның халкының яхшы сыйфатларын шул әйтеп салам. Кунакчылык, мәсәлән, ачык йөз белән каршы алалар. Кунак, нинди кунак булса да, алар урыс телендә булса да шатланалар. 5, 6, 7, хатта 10 мең кеше карый. Yüzlerce like koyarlar, yüzlerce комментарий берелер. Рәхмәт дип, бездә бер халык ди, шулай. Кызганычка каршы татар. Урысча да сөйләмим бит, әле татар телендә сөйлим. Шунда инде берничә дистә кеше аны тыңласа инде, бигрәк тә берничә кеше хупласа, шатланып китәсең. Аллага шөкер дип 8 миллион татар арасында bir 80 татар бар икән, ичмасам. Гореф-гадәтләрне саклый торган, туган телен яклый торган дип каласың инде шулай, шатланып. Вакытында сөйләгән бит әле. Bir abim mərhum indi. İçmasam sindi. Мен uşu Татарстанга жиналган чакта, içmasam арабызда син кеше төрле яшәди үзебезнең халкыбыз арасында ди. Менә күрдегезме? Алар барыбер көннәшеп куянлар. Мен хатта шулай көннәшкәнем вакытында мен мәсәлән университетта укыган чакта 1 майга килеп чыктым. Монда әтинең бер туган сеңлесенә кунакка апама килеп чыктым. Монда соңдан тагы бер чакта килгәнем. Җәй көнне бераз татар газетында эшләп алдым. Урыс теленә тәрҗемә итәләр алар газетны. Мин колхоз, совхозларга йөреп материаллар яздым газеткә. Алар татар теленә тәрҗемә итәдер. Шунда ничектер шатланып карыйдырым. Менә минем мәкаләм, нәрсә дип әйтә инде. Шул репортажларны, статьяларны татар теленә тәрҗемә итәләр. Шул миңа сәер, кызык, үземне, фамилиямны күрергә, татар телендә язганнарны, сүзләремне, җөмләләремне татар телендә бик кызык. Хатта мен аны шул вакытта әле
Уфада практикада булдым. Яшьләр газетында, Җөмһүрият газетында. Шунда карамастан Татарстанда газеттан алып килдем татар телендә. Деканатка тапшырдым. Менә мен әйтәм. Карагыз, ашынасын инде мине Башкортстанга төрле җиргә җибәрергә тырышканнар. Башта имеш мактаган булып, син иң яхшы безнең арабызда яхшыларның берсе. Шуңа күрә Нижний Тагилга җибәрәбез. Мен әйтәм, бармыйм. Нигә Стерлетамакка, Башкортстанга? Юк, мен әйтәм, Сибайга? Юк, чөнки мин Башкортстанда, Уфада практика булганда Сибайын да күрдем, Акъярын да күрдем. Күп аларның теге район үзәкләрен, шәһәрләрен күрдем. Шуңа күрә юк, мен әйтәм, мин Татарстанга барам. Җибәрәс килмиләр, шуңа мен әйтәм. Ник мен әйтәм, монда мин теләсәм, мәсәлән, Бишкек ул вакытта Фрунзе анда теләсәң барасың, мәсәлән, Душанбега теләсәң Таҗикстанга, мәсәлән, башкаларга була. Ник мен әйтәм, Казанга миңа ярамый. Аларның үзләренең теге журналистика бүлеге бар дип миңа имеш. Юк, мен әйтәм, каты тордым. Мин ашасын кагаз җибәрделәр миңа соратып. Мин шуңа күрә ул татарча язган, урысча тәрҗемә итә торган газет булса да, мине чакыртып алдылар. Шуны әйтәс килә. Тарта ата-бабаларыбыз җире. Ул теге вакытында Прибалтиканың бер әдәме язган. Туган як хакында. Туган як дигән. Синең янында, синең күләмеңдәме, нәрсә инде кочагыңда яшәгән чакта, хатта мин ди аның ди рәхәтлеген сизмим ди. Син Хава кебек, әмма син Хава кебек ди. Син булган чакта мин сизмим, синнән чыгып китсәм, бигрәк ничектер кысылам ди. Менә шуны әйтәс килә. Мин уйлап торам әле менә 92 елны җәй көннеме Казанда беренче Бүтән дөнья конгрессның съезды булды. Шунда мин Австралиядә торган бер Татарстаннан киткәнме, егет сөйләшеп утырдым. Мин инде башта сораган идем, әйтәм, барып тик танышырга, бераз торырга буламы? Юк, син ди инде нәрсә дип әйтәләр? Тәвәккәл. Инде тулдан тулы инде син риза шунда торырга, шул вакытта сиңа ярдәм итәчәкләр дип подъемный аблай ди. Юк, мен әйтәм, мин инде Татарстан турып менә бераз ияләшеп киттем. Ул бәрбер мен әйтәм, сагындыр әле туган як сагындыр әле Оренбург өлкәсе. Бу инде бигрәк тә сагындыра инде шулай дип әйтәсем килә. Шул чакта телең дә сагындыра. Инде үзебезнең халкыбызда ментальны, урысча әйтмәшлим, ментальны аерылып торса да, менә мин мәсәлән безнең Оренбург өлкәсендә кунакка йөридем, ашка йөридем, анда садака дип әйтәләр, атыйлар. Анда бер төрле, менә монда икенче төрле. Хатта мин әле педагогия институтының тулай торгана килеп урнашкан чакта, әле мин сөйли башласам, миңа татар кызлар авыллардан ничтер өркүп без әйтәләр, ат өркүп китә ди, өркүп ничкеп карап торалар. Бу нинди телдә сөйләшә дип. Инде бара-бара аны тик аңладым, менә монда Татарстанда шундый сүзләр кулланырга кирәк икән. Чөнки мин Оренбург өлкәсендә торган чакта апам киләме, әтиәнигә кайта кунакка, шунда Татарстандагы кулланган сүзләрне куллана, без карап торабыз. Шунысын әйтәс килә. Монда да бераз кызык шул. Кайтканда инде мин тырышам шундагы нинди лексика шуны кулланырга. Чөнки анда безнең авылда казак белән аралашып биткәнбез. Юк, гаиләләр аралашмаган, берсе белән йөришеп, кунакка йөришеп, теге урамда сөйләшеп, хатта татар казаклар кайсылар менә татарча сөйләшә, әле мин әйткәнем, Одессада менә кичәме 25 числода әле 3нче көнме 25 январьда туган көне булыр минем бер абыйның Одессада. Мәрхүм инде кызганычка каршы, ул безнең авылда, без аны барып чыктык вакытында. Казак апасына инде 93-ка китте инде ул апа. Теге шатланып, саф татар телендә сөйләде абыйым белән. Әле абыйым сокланмый, менә апа, сез
Енді алардың тілінде апа қазақша жақсы айтесіз ғой деп бір нетмей, бұл апа татарша, саф татар тілінде сөйлесейлі сұқлана әлі абайым білән қара дейсін, неше ел енді кеткеніңе дей шушында дей. Абайым міне 71 елға, нешаншы ел кеткеніңе енді дей. Ол түгі Деңгіз флотында қызмет етіп, соңына кетті де қалды шул Одессаға үлкен абайым зиянына оқырға. Үшеуі жоғары білім оқу йортын тамамлады. Міне шуны қарамастан дей, шунда тұрып дей, сен тілін ұнтмағансың дей. Бұл енді бір мезгіллерде тілін уатып тырышса да. Көрдіңіз ме? Жәмәғат. Алар сезіп тұра. Татарда сезіп тұра, бізіне тігі бейт, ол мәселен біз өз тілімізде нештір анарға бигірек иқтибар етсек, алар тұтыналар, милләтші, анау мұнау, әлі мен мәселен түстүбә, яғни сол Илецк шәһәрінің урамында бір нәрсе елді тәмнушка алдым да киосктан, шынасын кірдім редакцияда, үйлі вақты болса да, ол татар малайы енді қатыны, қазір енді вафат енді қызғанышқа қаршы екі қызы өсіп кеттілер. Шул мәселен ұтыра мен кірдім да енді мазақлап қазақша жедім. Тігі ханым, анын фамилиясы енді о деп, біта енді о деп шында. Бәйленді ұрысша силә деп, меңа ұрысша силә деп. Көрдіңіз менен нешек. Шундай қайсылары бар анда арабызда. Шуңа сіз айтырсыз, бәлкі анда, әлік айтыр едігіз. Ол мәселен анда шартлар яқшы тудырғанлар, шул халықлар арасында мөнәсәбәтләре яқшы, жоқ. Жәмәғат керісінше, қайсылары бигрәк, мен әлі вақытында енді сүт кибетінің мүдері болып ішләгәне, менің нейді, нәрсе, екі туған нәрсе деп айтылар енді, двоюродный апам, шунарға зарланға дейм, мені татар деп, мысқылылар деп. Ол айтты, конституция бойынша бәрбіз, барыр хамма біз, тең біз деп айтты. Көрдіңіз мі мінәшік бұладыры. Ол әлік революция қадар анда татар исімлерін алып барғанлар, урамлары Тоаш урам деп, хатта қазірда бар Муса Жәлил урам мәселен, кім бұлдан да түстібе, яғни сол Илецк шәһәрінде шул енді көргендір енді. Міне шул анда шундай алар бізні қайсылар кемсетірге тұтынадыр. Аны да жәмәғат айтасы келі. Мен орыс деп айтмайм, чүнки анда соңынан келіп шыға кім мені қыса тіл яғынан қыса. Мен мәселен анда біздің ауылдан кірәшін қатыны енді ол. Шуның білән сөйләшіп тұрам типографияда, ол шығып бәйлене шет ел тілінде сөйләшмәк деп біраз шаяртып талап еткен бола. Шунан соң біз редакцияда сөйләшіп тұрсақ, мен телефоннан абайымның қызы білән әлі қоян тігі ұрсайта, как черт из табакерки атылып шықты да бейлене. Мен айтам, конституция меңа рұқсат бере сөйлерге өз тілімде. Ол хаман меңа шылай бейленіп ята. Әлі тігі міне дей, яныңда отырған дей ханымға ол шынмей нәрсе сен айтканны деген бола. Шунасын тігі ханым айта, жоқ, меңа де керек ме ол дейді, сөйлешкені андай көрдіңіз ме? Ол білесіз ме? Белорус ханымы бұл шықты, чүнки анын меңа редакциядағы орыс милләт кішілері бір ханым бірге эшләгән вақытында айтты. Аны фамилиясы міне шулай, аны фамилиясы міне шулай деп, бізні орысқа яман уйлама деп. Айтасың келе, ол орыслар білән біздің татар халқында ғасырлар дәуірінде татулықта яшәгән жәмәғат. Ғасырлар бойынша. Шуңа күрә алар юк аларда. Әміне яңа қояндар келгәннәр алар. Бүтән бір тігі милләт кішілері вақытына биттік Сталинны Ленин жіберген, Сталин һәм кімнедір вақытында Ленин бабай жіберген Кавказға бір нәрсе тикшерге, алар биганда нәрсе орысша айтмышлы дров наламали. Шунда Лениннің бір ішінде yazуында бар нәрсе шул тігі малочисленным, представитель малочисленным нациям, нәрсе деп айтканлар. Онтон мен шу нәрсе свойственно пересаливать по части национального. Имеш, орысша айтмышлы, бежать впереди паровоза.
кәләп итәләр имеш. Урысча сөйлә, менә Татарстанда монда ничә тапкыр миңа милләтче дип бәйләнәләр, тикшерә башласам, ул мен әйтәм, син милләтең урыс түгел бит. Көләләр. Я чуваш булып чыга, я мордва булып чыга. Мен әле теге депутат чагымда телләр буенча комиссияда 2 мэрия комиссиясына һәм шәһәр советы комиссиясына катнашкан идем. Теге телләрне 2 телдә кибетләрдә язсыннар дип, шунда килеп мин инде кибеткә кереп сөйли башласам, миңа беләсез шу бәйләнәләр син милләтче дип. Тикшерә башласам, алар урыс түгел икән, бүтән шул милләтләр. Мен әйтәм, күрдегезме мин? Ничә тапкыр игътибар иттем шунарга. Шуны әйтәс килә. Монда да Татарстанда да уңай нәрсә түгел. Ана безнең мәсәлән Казанда бер мәктәп мөдире бар. Ул татар телен һаман укыта, каршы булды. Әле Мәскәүдән килде, нәрсә дип әйтәләр инде, директива татар мәктәпләрендә ничек инде гариза язып кына нитсеннәр дип, инде мәҗбүри укытырга ярамый, шулай дип Шмаков. Ул татар халкын мәнфәгатен яклап, татар телен бәрибер алып бара. Күрдегезме, менә урысмы, белмим нинди милләт кешесе, әмма татар халкына шундый хөрмәт күрсәтә. Вакытында беләсез инде, Анна Ахматовның малайымы әле ул, шул теге әйткән бит. Менә ашыгыч рәвештә искә төшми. Я нәрсә дигән, русский всю жизнь защищал татар от клеветы дип шул язган хатта. Тагы инде Чернышевский татар телен өйрәнеп, мин менә узган елны көз көнне Саратов шәһәрендә булган музейда. Шунда миңа, мен әйтәм, музейларда инде гадәттәчә тырышалар күрсәтмәскә, төшерергә ярамый дип, аблар инде рәхмәт, алар музейда күрсәттеләр һәммәсен, бөт нәрсәсен. Һәм миңа, мен әйтәм, менә шунга басым ясагыз, зинһар, ул татар телен белгән, әйе дип киң күләмдә сөйләп бирделәр. Хатта ул Саблуков тегез Коръәнне китабын тәрҗемә иткән. Шул Саблуков татар телен өйрәткән ди. Ул менә ди 8 тел арасында латин, мәсәлән, шул нинди инде французлар теле, французларның мәсәлән, тагы кайсы урыс теле инде, тагы ни шул арасында татар телендә белгән ул. Күрдегезме, нинди акыллы кешеләр. Хатта шул теге татар телендә инде тырышканнар, бераз анда язуларда булган. Лев Толстой хакмы юкмы анда имеш җаваплар биргән, ул теге татарлар язганда дип, хакмы юкмы белмим, кызганычка каршы. Шуны әйтәсем килә, җәмәгать. Күрдегезме? Безгә бит менә шул теге бүтән милләтләр арасында безне аңлыйлар. Безгә ярдәм итәргә торалар. Безне хуплыйлар. Кайсы вакытта сокланалар. Афарин диләр, татар телеңне белдиләр. Хатта күрдегезме, менә бу теге тагы ничә тапкыр, ничә кешеләрне әйтерим, танылган адәмнәр, алар татарча белгән, сөйләгән. Хатта менә күрдегезме, ничә ансамбльләр татар җырларын башкарды. Әле теге Алла Пугачева утырады, янында кемнәр шул теге без тебя дигән тәрҗемә итеп җырлады. Шулда хатта инде ничә безнең җырчылар, ансамбльләр килеп, монда нинди әле ансамбльләр, хатта бер җырны ай булбулым дип шуны татарча башкаралар. Та кайсы. Күрдегезме? Инде ул мәсхәрә түгелме, менә татарда бар микән инде сүз мәсхәрә инде, хурлык инде. Бүтән милләт кешеләре татар телен өйрәнеп, җырларны башкара, безнең арабызда инде кайсылары хатта туган телендә белми. Җәмәгать, шуның белән тамамлыйсым килә. Менә чөнки мин килә торган җирмә килдем, кирәк җирмә. Соңгыдан бәлки сезне кызыксындырса, тамам итербез, тамамлап, юк, дәвам итермен бәлки. Хәзер инде тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.